Әнкәй кызларыңны юкка чыгар, дип бәйләнде. Мин алар белән башка яши алмыйм. Югыйсә мин сине ташлап китәм, диде. Картым бик юаш. Шуңа күрә сүземне тыңлады. Ул урманга барды. Бер алмагач төбендә тирән чокыр казылды. Шул чокыр өстен нечкә ботаклар, өстенә сөзелмәсен дип яфраклар салды. Шуннан соң, Һә, кызларым! Тизрәк яныма килегез! Хатыннарны чокырдан коткарыгыз! Сеңлем! Сеңлем! Син безне коткардың, сеңлем! Падишаһым, шушы эшләгән яхшылыгың өчен сиңа нинди хезмәт күрсәтергә идем? Ә сез нәрсә эшли беләсез? Менә син, әйе син, нәрсә эшли беләсең инде? Падишаһ, мин бер җеп белән синең барлык гаскәреңә кием тегеп бирә алам. Бер җеп белән гаскәрмә? Ха-ха-ха-ха-ха! Булмас. Күрсәт сәләтеңне. Олы апалары падишаһның гаскәренә кием-салым тегеп бирде. Ә син нәрсә эшли беләсең? Әйе, син. Падишаһ, мин, мин синең гаскәреңне бер көлчә белән туендыра алам. Әйе. Дөресен сөйлисең микән? Исбатлап күрсәт. Һәм уртанчы сеңел Падишаһның бөтен гаскәрен бер көлчә белән туендыра алды. Моңа падишаһ шаккатты. Ә син нәрсә эшли беләсең? Ә мин. Ә мин, падишаһым, сиңа бер ул һәм кыз бала табып бирә алам. Аларның тешләре көмеш булачак, ә чәчләре алтын булачак. Сәләтеңне күрсәт. Ә бу хатыннарга, бу хатыннарга сарай читендә йорт салып бирегез. Мин сиңа, падишаһым, бер ул һәм бер кыз бүләк итәм. Чәчләре алтын, тешләре көмеш, ди. тапкан бит. Әм! Әйтмә дә, чәчләре алтын, тешләре көмеш. Тьфу! Твоя жена! Твоя жена! Подожди! Тихо! Надо без... Так. Эй, слышь, может вот это? Не, ну по-татарски язык. А, а, вот, Не, смотри, не, он вот, старый. смотри, отлично же. А, не, не добежит. Не, не добежит. Так, давай смотреть дальше. А, вот, видишь, молодой сидит. Давай, ну вот. Эй, слышь? 18 есть? Да? По-татарски знаешь? Е. Иди сюда. Ой, по-русски А понимаю. писать умеешь? А е. Так, ручка есть? Есть. Держи. Вот тебе бумага, пиши письмо. Садись. Садись. Давай. Твоя жена родила. По-татарски пиши. Твоя жена родила сына и дочь. С новой строчки пиши. Так. Волосы у них золотые, Золотые волосы, Да-да. пиши. а зубы серебряные. Таких детей никто никогда нигде не видел. Красивые. Написал? Все, давай складывай. И дуй. Иди. Да? Давай, вот туда. На войну! 18 же есть? Давай, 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 давай. Давай! Эй, егет! Егет! Кил әле монда. Кая барасың? Сугышка. Сугышка. Падишаһка хат. Абау, юлың бигрәк ерак икән. Ерак. Тузанда кунган бит сиңа. Пычранып беткәнсең. Әйдә, әзрәк мунча кереп ал, юынып чыгарсың, ә? Барыр юлым озак дим. Әйдә, мунчага юынып. Әйдә. Чәйбәк. Яман әйтәсең. Болай диген, синең хатының патшабикә, ике, ике, Нияз, кем диләр? Ике. очып барган киекне атып төшерә аласыңмы? Алам. Һа. Сәләтеңне күрсәт. Казны атып төшер. Я, син беренче ат. Абзый, кара ничек атырга кирәк. Ничек? Кара. Күрдеңме? Үрдәк. Син блин. Ул инде оялма. Атырган өйрәнеме? Падишаһ. Мин авылда бер төз атучы егетне очраттым. Ул миңа менә шушы үрдәкне атып бирде. Моңа кадәр минем аны күргәнем булмады. Сеңлем, син моны бәлагә тарымасаң иде. Әгәр дә, әгәр дә ул егет безнең икебезнең нишләгәнебезне аңламаса, патша безне башыбызны кисәчәк. Нишләргә? Нишлибез, уйлап. Нишләргә? Үги ана. Үги ана! Син хәзер үк теге кызга чир сал. Ә егеткә әйтерсең, әгәр дә апаңның терелүен телисең икән, кара атны алып кайт. Шул атка караса, сеңлең терелер. Ә инде карамаса, карамаса үләр ди. Кара ат беркемне дә янына җибәрми ди. Ул барысын да үтерә, егетне үтерәчәк. Үги ана, әмеребезне үтәмәсәң, падишаһ синең башыңны кисәчәк. Килештек. Егет, сөтле һәм алтын үрдәк. Ничек? Сөт күле? Алтын үрдәк. Миңа утыр, мин сине сөт күленә алып барам. Өч тапкыр сызгыр. Өч тапкыр сызгыр, сөт күле һәм алтын үрдәк синең өеңдә булачак. Ләкин каты итеп сызгыр, югыйсә һәлак булачакбыз. Ә менә төпләре. Хәзер нишләрсез? Син теләсәң нәрсә эшлә. Тик егетне юк ит! Теләсәң нәрсә эшлә. Юк ит! Бабаем, рәхмәт. Син мине янә коткардың бит. Энеңә дус кыз кирәклеген әйт. Ләкин ул гади кыз түгел. Моннан ерак түгел сарайда яшәүче Алтынчәч кирәк, диген. Сеңлем, кара. Таптым үзбәкне. Ни булды? Янымда дустым булса, мин болай сагышка батмас идем. Ләкин ул гади генә кеше булырга тиеш түгел. Ул сарайда яшәүче Алтынчәч булырга тиеш. Абыем, миңа Алтынчәчне алып килсәң, яшәвем күңеллерәк булыр иде. Миңа утыр, мин сине Алтынчәч янына алып барам. Өч тапкыр итеп кычкыр, бик каты итеп кычкыр. Алтынчәч синең яныңа чыгыр. Тик кара аны, каты итеп кычкыр. Югыйсә, син дә, мин дә һәлак булачакбыз. Алтынчәч! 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 Tyst det är i nattens bro. Alla sover stilla. Kossorna och ängarna. Alla sover stilla. Under stjärnors himlavalv. Under månens jordafall. Kan de drömma och sova. Ләкин син башта әниеңне түбәнсетүләрдән алындырырга тиешсең. Безнең әниебез бармы әле? Безнең әниебезме? Сезнең әниегез дә, әтиегез дә бар. Күп еллар элек сезнең явыз апаларыгыз сезнең әниегезгә яла яктылар. Падишаһ аларның сүзләренә ышанып сезнең әниегезне чокырга илтеп ташлады. Шуннан бирле ул анда утыра һәм падишаһ әмере белән аңа төкереп узалар. Ә син теге көнне күргән кеше, ул сезнең әтиегез, падишаһ. Тукта! Тукта! Юк! Юк! Кит башымнан! Юк! Кит! Юк! Кит башымнан! Кит! Бармыйсың! Бармыйсың! Алмаларны җыегыз. Өйдән чокырга хәтле сез тезләнеп әниегез янына барыгыз. Эй, а ну стоять! Стой! Стой, кто идет? Апагыз! Апагыз. Чокырда яткан хатын безнең әниебез. Апагыз. Эй! Подожди. Чокырдагы хатын! Хатын! Безнең Әниебез! чокырда әниебез утыра. Хатын! Әниебез. Әниебез! Эй, у нее зубы серебряные. И волосы золотые. Ну что, надо... Ну, давай. Садись, садись. Садись, общай. Чокырдагы хатын Безнең әниебез. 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 Син бит мин ауда очраткан төз атучы егет. Шулаймы?